Ул сөйли башласа, бөтен халык эшен ташлап телевизор экраны янына килә. Бу ярты гасыр элек тә шулай иде, хәзер дә. Бүген без аның үзен телевизор каршына чакырабыз. 19 апрельдә атаклы диктор Россия һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Хөснулла улы Нәбиуллинның олы юбилее. Аңа 80 яшь тула. Ярты гасыр Казан телевидениесендә шуларның 30 елын диктор булып эшли ул. Хәзер дә ТВ-дан аерылмады. ТНВ-да хезмәт куя. Ул тапшырулар төшерүче төркемнәрнең урыннарга чыгып китүеннән алып әйләнеп кайтуына кадәр барысында оештыручы логистыбыз. Безнең бәхеткә, тамашачылар шатлыгына быелдан татарлар тапшыруында ТССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәне алып бара башлады. Һәр барчабызга остаз, татар телен иң камил белүче дә, кирәкле җирдә безгә нутык укучы да, гөлләр үстерүче нечкә күңелле кеше дә ул. Әмма аның иң төп сыйфаты тыйнаклык. Шуңа да үзе интервью бирергә яратмый. Ә без сөйләми булдыра алмыйбыз. Рөстәм абай, алдагы репортажыбыз сезнең өчен. Һәркемнең тормышында киңәшчесе, үз таянычы була. Бәрхеттә йомшак тавышы, сөйкемле йөзе, бер күргәч күңелләргә гомерлеккә кереп кала торган елмаюы. Рөстәм абый Нәбиуллин меңләгән тамашачыны үзенә шулай карата. Башта мөлаемлеге белән, аннары профессиональ яктан. Ул һәр вакытта үз исендә эшләүеңә, үзеңнең репертуарыңны ай сайын, бәйрәм, вакыйга сайын байыту, яңартуны таләп итә. Мен телевидениедә 10 яшьтә килдем эшләргә. Ул чакта ул инде йолдызы. Һәм аны бөтен республика яратадыр. Мәхәббәт хатлары киләдер янда тоннлап аның исеменә. Чөнки ул әлбәттә бик матур кеше үзе, менә кыяфәте дә матур, татар теле матур, акыллы да, талантлы да, менә бөтен яхшы яклар җыелганында. Ул менә хәзер дә безнең өчен бер бриллиант кебек, беләсезме? Сәяси тапшыру булсынмы, ул яңалыклармы, музыкаль балалар өченме, Рөстәм абый алып бармаган тапшыру юк. Атаклы рәссам Бакый Урманчыдан интервью алып калучы да ул. Әле сыныннан башка папкагызда бик күп төрле вариантлары бар. Аның сәбәбе Иҗат юлы Лениногорскида башлана. Ул безнең як яңалыкларын алып бара. Казан телевидение студиясенә диктор булып 1968 елның мартында килә. Озак та үтми Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең программалар дирекциясен җитәкли башлый. Диктор легенда. Человек, который мог вести любые программы на любую тему. Сейчас приходилось нам к нему обращаться вообще за помощью. Ну, как всегда, последний момент, последнюю секунду. Прибегали к нему. Но, естественно, говорил: ёп, поздно, нет, ничего. Но ни разу никогда мы не ушли, не решив проблему. Республика телевидения тарихы үсешендә иң катлаулы вакыт төсле телевидениегә күчү булды. Бу инженер техникларның гына түгел, студияның иҗат төркемнәреннән дә зур җаваплылык, әзерлек таләп итте. Рөстәм абый кеше хезмәтенә хөрмәт белән карарга күнеккән. Моны аның белән озак еллар эшләгән хезмәттәшләре раслый. Видеооператор Таһир Хәсәнов 73 елда ут куючы булып килгәндә, Рөстәм Нәбиуллин инде ТАССРның танылган дикторы була. Беренче күргәч, мин башта теге телевизорда күргәннән соң монда килгәчтен, о, нинди матур кеше икән бу дип. Ут куябыз инде. Ут куйганда ул безне бик каты өйрәтмидер. Башкалар әйтергән можлар инде теге. Миңа моннанрак куй, моннанрак чертегендә ул инде күрәдер инде безнең эшләүне. Үзе сизә бит инде ул. Эх, әле минем шундый хыялым бар дип әйтергә туры килсә, нәрсә булыр иде ул? Ул вакытта без 4 бөртек идек. Бөтен тапшыру алып бара торган, аннан 6 булды. Алар Татарстан телевидениесенең беренче буыны була. 5 буын өчен Рөстәм абый остаз булып кына калмый, хәзер дә көн саен эшкә ашыга. Бу елдан кабат эфирга чыкты. Татарлар тапшыруында ТАССРның 100 еллыгына багышланган махсус сәхифә алып бара башлады. Карагыз әле, бер дә үзгәрмәгән бит. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә шушы студияны без аның белән студия иттереп, без шушы бүлмәне сайлап алдык. Чөнки монда нәкъ менә ул эшләгән вакыттагы әйберләр, магнитофоннар, микрофоннар һәрберсе. Шушы техника арасында шундый ук микрофон булырга тиеш диде. Һәм инде бернинди суфлер кирәк түгел. Мин ничек элек эшләгәнмен, нәкъ шулай эшлим диде. Беркем белми, әмма Рөстәм Нәбиуллинны кабат экранга чыгару өчен 15 ел вакыт кирәк була. Тапшыру алып барга гына түгел, үзеннән интервью алу да мөмкин түгел. Менә шундый үтә тыйнак шәхесләрнең берсе. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре исемен алгач кына сирәк интервьюларның берсен бирә. 28 ел экранда эшләү дәврендә миңа түзгән тамашачыларыма рәхмәт. Ничек бар шулай кабул иткәннәр, түзгәннәр. Бусы бер. Инде гомер буе сөйләп торган кеше хәзер үзем тыңлыйм.
Үзе тыйнак, әмма дуслары, хезмәттәшләре аның турында сөйләп туя алмый. Бер сүз белән әйтеп була. Тыйнак. Ул менә шундый тыйнак кеше. Рөстәм Нәбиуллинның аның да үзенең шул бүгенге заманада фанаты дип әйтәләр инде. Шул фанат кеше булган инде. Бер заман аларның ниндидер бер ашыгыч эше булган иләрендә. Шул вакытта экраннан Рөстәм чыкмасмы? Бу хатын бөтен эшен ташлап, диванга утырып, авыз ачып, Рөстәмне карап утыра. Аның ире карап торды да, килгән дә ди, телевизорны күтәргән дә, тәрәзәдән атып та бергән ди. Аны Евгений Кочергин, Ангелина Вовк, Анна Шатилова кебек атаклы дикторлар белән бер дәрәҗәгә куялар. Хәт менә шушы 3 дикторның хәзер үк бүген үк менә эфирга чыгарып утыр. Алар әле бүген дә теге сафта дигән кебек. Менә мин Рөстәм абыйны шушы дикторлар белән чагыштыра алам. Рөстәм абыйда әле ул теге җегетләр шикелле күреп торасыз, теге чәчләре аппак булса да шундый матур ак булып агарган. Аның күңеле дә менә шушы аппак чәчләре кебек аппак дип беләм мин аның. Ул шулай ук безнең каналның журналистлары, тапшыру авторлары материалларны төшерү урыннарына вакытында барып җитсен өчен барлык логистиканы булдыручы алыштыргысыз кеше. Заманында студиянең җитештерү бүлегендә җитәкли. До Набиуллина работало 3-4 человека, и ни один из них не смог проработать долго. Это умение находить общий язык с людьми, я об этом уже говорил, дало ему возможность оставаться нужным студии, оставаться нужным компании до 80 лет. Ул бик сабыр кеше. Ул әкрен бүтән нәрсәне җайлап аңлатып бирә. Ул хәтта кисәтү ясаганда да, ну малай шулай булмый бит инде дип, матур гына әйттереп әйтә белә. Тайсырга 100 еллык рубрикасын алып барасыз. Әмма бу рубрика чыккачтан безнең тамашачылардан бик күп шалтыратулар килде, теләкләр килде, һәм инде яшьләр дә какой милый, какой хорошенький дяденька дип безгә менә шундый үзләренең теләкләрен җиткерәләр иде. Үзеңә кирәкле темаларны барлап, өйрәнеп куюың була. Шул кадрлар тагын ниндидер мәсьәлә алдына китереп куя. Заңа һәр вакыт киңәшләр сорыйбыз, ул безгә ярдәм итә. Аннары соң Рөстәм абый ул безнең гөлләр ярата. Аның бүлмәсенә керсәң, ямь-яшел, ел әйләнәсендә чәчәккә атып утыра аның гөлләре. Аны якыннан белгән кешеләр Рөстәм абыйның фатуга төшәргә яратуын яшерми. Кадрларны эләгү генә түгел, иң хезмәт кую безнең өчен зур бәхет. Татар журналистикасын, алып баручының культурасын күтәргән кеше, һәм ул әлбәттә безнең өчен дә бик кыйммәтле шәхес бүгендә, чөнки без аннан өйрәнәбез. Телне, алып баручының манераларының һәм акыллы булырга, сөйкемле булырга, чын күңелдән бу зур бәйрәме белән котлыйм. Әле бер теләк исән сау булсын. Оставаться таким же энергичным, также любить телевидение, как умеет только он. Саулык, сәламәтлек сезгә. Уңышлар телим, бәхетле карт. Сине юбилеең белән, туган көнең белән чын күңелдән котлыйм. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.